Татар сәнгатендә элек тә бүген дә тәхәллүсле артистлар бихисап булган. Элеккеләрдән Галия Кайбицкайларны белсәк, бүгенге көндә Илгәрәй, Асылъяр, Иркә, Чәчкә кебек артистларны беләбез. Ләкин алар арасында иң өлкәне, иң олпаты билгелесе, әлбәттә, Татарстанның халык артисты Илсаф. Ягъни Илсур Сафин. Әссәләмү алейкум ва рахмәтуллахи ва баракату, хөрмәтле тамашачылар. Без башлыйбыз хәерле сәгатьтә. Әссәләмү алейкум, Илсур абый, хуш килдегез студиябезгә. Мәгаләйкум ассалам, исәнмесез. Илсур абый, менә дин һәм җыр сәнгате. Миңа калса, икесе ике юнәлеш, шулай бит, ничектер бер-берсенә якын да килә алмаслар кебек, каршылыклы юнәлешләр дисәк тә була. Сезнең дингә килүегез ничек булды? Менә дөресен әйткәндә, төрле фикерләр бар бу турыда, әлбәттә инде. Дин тарафыннан караганда, каршылыклы фикерләр дә ишетергә туры килә. Шактый ялган дип тә әйткәлиләр. Шактый, әйе. Ләкин менә инде безнең галимнәребез белә, мәйтәм, күп кенә хәзрәтләр белә сөйләшәм ул турыда. Безнең муллаларыбыз белә, дин әхәлләре белә, җитәкчеләре белә республика күләмендә дә ул мине тынычландырырга тырышалар ул яктан. Ничек дип әйтим, ул синең хезмәтең, һөнәрең, син аның белән кем күрәсең, сәхнәдә үзеңне тыйнак тотсаң, әйме төпле ничектер булдыра алган төпле фикерләр белә җиткерергә тырышсаң үзеңнең җырларыңны, ничек шәрә килеш инде яланга чәй бит менә иремәсәң, андай артистлар күрсәтмәсәң халыкка гынахы булмас, үз эшеңне алып барырга кирәк дип фикерләр дә шулай ук иштергә туры килә. Бу бит инде Аллаһ Тәгалә биргән талант, сәләт, шулай бит, ни өчен аны халыкка күрсәтмәскә, ишеттермәскә, халык биргән тавышны. Шулай дип уйлыйм, бүгенге көндә Ризада менә үземнең һәр хәлдә мин бүгенге көндә менә ташлап үземнең һөнәремне, җырлавымны гел ярамый дип гел дингә генә кирип китеп алай эшләргә әзер түгелмен бүгенге көндә. Әгәр дә менә җырчы булмасагыз, кем булыр идегез? Һәм бүгенге көндә инде бүтән һөнәр иясе итеп күз алдыгызга китерә алмыйсыз үзегезне. Шулай бит, һәлбуки сезнең һөнәрегез бит башка, әйме? Инженер мәгәсез һөнәр буенча? Мин инженер механик, авыл хуҗалыгы институты иде, хәзер аграр университет. Бетергән инде вакытында мин ул профессия буенча эшләп тә алдым. Ну, бүген әле Аллага шөкер, тамашачым бар, җырлар иҗат итә алам, үземне бик олы дип әйтмәс идем әле ул сәхнәгә менмәслек дәрәҗәдә. Шуңа күрә башка профессиягә, бәлки инде хәзер авыл хуҗалыгына кайтып инженер булып эшләп булмас. Инде җырлаудан туктасам, үземне әле башка өлкәләрдә дә, мәсәлән, ниндидер административ эшләрдә, продюсерлык эшләрендә, бәлки үземне кулланырмын дип уйлыйм. Дин темасына кире әйләнеп кайтсак, менә шушы дингә тартылу бу әле генә килдеме, әллә инде сез кечкенәдән динле гаиләдә тәрбияләндегезме? Динсез гаилә димәс идем. Мин әйтеп үтим, мин Татарстанның Чүпәдә районы, бездә инде менә ничектер мишәрләрдә бирелтәләр бит инде, без гел бер татарлар булсак та, ничек дип әйтим, дин ягы бер кайчан да бетмәде бездә, бигрәк тә минем менә сүзең аеннан әйтеп үтә алам. Ул билгеле иде инде, аннан соң инде соңгы елларда әле менә китап та яздык, үзебезнең нәсел шәҗәрәбез турында әйбит. Анда шулай күп эзләнүләр, казынулар булды. Дини нәселдән минем әбием Шафика, әбинең әтисе хәзрәт Шиһабетдин хәзрәт. Указлы мулла булган инде ул тирә-якта, шулай бик данлыклы. Иң беренче шуннан да килә, нәселдә дә бар бик тирән тамырларда. Аннан соң инде менә дингә төрле Коръән ашлары булсынмы, әйме, бер нинди бәйрәмне дә калдырмаган. Инде без балаларны анда утыртып, түбәдә кидертеп, дугаларын тыңлатып,
шушындай тәрбия белә үстек без. Һәм шушы әбидән инде ул кылхуалла, әлхам дугаларын, ул балачакта кергән дугалар, шуңа күрә гел динсез үстем дип әйтә алмас идем. Әйе. Совет чыркышысы булсагыз да, ул вакытта бит инде. Ләкин кызганычка каршы инде без менә ул вакытта бик коммунистик рухта тәрбия рухта алынды дип әйтер идем. Анда күбрәк инде менә дингә начар караш иде бит инде ул вакытта. Әйе, кыйылган заманнар. Үлдәктән тәрбия булмады, әлбәттә. Ләкин соңрак менә кем ничек килә дингә, кем ничек килә бит инде. Кем яшьтән үк вакытында, кем шатлыктан, кем булай гына килә, кем сынаудан килә. Мин әйтә алам инде бу сорауга җавап биргәнем бар. Минем башыма сынау төшкәч килдем мин. Үземнең кызым авырый башлагач шулай туры килде. Менә ничектер төрле фикерләр булыр инде болай дисәм. Әйбәтрәк, әлбәттә әйбәт инде башыңа бәлә төшкәнчә килсәң, Ходай тәгәр ышана башласаң, намазларын үки башласаң, елов гырып гадәтләрен үти башласаң, исламча яши башласаң, аны эшләргә кирәк инде башыңа бәлә төшкәнне көтеп тормаска кирәк. Ләкин бит яшьләр әйтә, яра, мин әле менә пенсияга чыккач укырмын әле, өлгеремен әле, ләкин пенсияга әле барып җитәсеңме әле, яшисеңме юкмы? Анда сүзләрне еш иштергә туры килә. Әйе. Мин еш бит әле дип. Мин менә ул яктан бик акыл ирәт, акыл сата алмыйм инде бүгенге көндә, ул кадәр белемем дә юк. Әле теге чын-чынлап исламда гел дин әхле дип әйтә алмыйм мин. Акыл сатып утыра алмыйм, ләкин аның вакытын беркем дә белми. Әйе. Урысча әйткәндә, әйтегез әйт, ничек булар? Чем быстрее, тем лучше. Әйе, әйе. Аны бүген карап тормаска кирәк. Бәлки син ул картая алмассың да, 60-ка да җитмәссең, 70-ка да җитмәссең, белеп булмый бит. Шулай кемгә күпме бирелгәндер. Кемгә күпме бирелгән. Аллаһ тәгалә генә белә ди. Анда бүген бассаң, ансы әйбәтрәк. Аңлашылды. Балаларыгызга менә үзегез әйттегез инде, без Коръән ашларында катнашып, укылган дуаларны, вагазларны иштеп үстек дисез. Үз балаларыгызны бүгенге көндә ничек тәрбиялисез? Әлбәттә, шулык рухта дип әйтер идем. Менә Алла улыбыз Җәмил, 12 яшь тулды инде, аңа кадәр дә инде әкренләп шушы бәйрәмнәрдә гаетләргә алып барып, намазларда катнаштырып, хәзер ул әкренләп намазга кирип бара инде. Менә шул. Һәм шулай кичкенә улымны аязны да шул юлдан алып барырга исәп. Димәк, балаларны тәрбияләгәндә гомумән шундый тәрбия бирергә тырышабыз. Дин ярдәмгә киләме балаларны тәрбияләгәндә? Әлбәттә инде ул менә әйтәләр бит инде. Муллаларга ышанмыйм мин диләр инде. Мәчеткә бармыйм, мин муллага ышанмыйм ди. Мәйтәм, син муллага ышанма, син Аллаһ теләге ышан. Муллалар алар шулык кеше. Әйе. Алар бары тик дин әхелләре, әйеме. Син аларга ышанырга мөмкин, ышанмаска мөмкин. Син аларга ышанмасаң ышанма, син Аллаһ теләге ышан. Шуңа күрә безнең ислам дине кайсы яктан карасаң да начарга өйрәтми бит. Әйе. Анда инде нәрсә әйтелгән соң инде? Алдама, кешегә начарлык эшләмә, арак эчмә, тәмәке тартма, зина кылма, тагы нәрсә. Шул бит инде анда. Кешегә ярдәм ит, ярдәмчел бул. Сабыр бул, түзем бул. Төрле хәйрия чараларында кара закат дигән түлә. И бетте шуның белән. Менә монда нинди начар сүз бар, нинди начар эндәү бар. Илсырауи, әйтегез әле, менә пәйгамбәрләр тарихын белү, пәйгамбәрләр тормышын белү кешене дингә якын айтамы? Менә күп кенә вагазлар җомга саен һәм башка җирләрдә шулай ишетергә туры килә, бик күп кенә файдалы мәгълүмат алам мин аннан. Анда менә син күп очракта менә юлда барганда шуны әйтәсем килә тагы. Шулай бит гел бер мәчеткә генә йөреп булмый бит инде, Казанда гына утырмыйбыз. Нинди мәчеткә килеп керәсең, нинди сорау сине борчый, менә маңгаеңа тиреп шул теманы туры киләсең күп очракта. Аллаһ Тәгалә үзе җавап җибәрә. Үзе җавап.
күңелдә туган сорауга. Күп очракта шулай булганым бар. Ул төрле мөнәсәбәтләр, гаиләдә мөнәсәбәтләр булсынмы, хатын-кызга каратамы, хатыныңа каратамы, балаларгамы, дуслар, туганнар темасымы менә Хылай тәләк китерә дә бирә сиңа ул мәгълүматны. Димәк, сез галәм белән гармониядә яшисез дигәнсез бу? Пайгамбәрләр тарихы дигәннән ул турыда үзем зур белгеч дип әйтә алмыйм. Ул тимага бик дөресен әйткәндә сүз алып барырга әзер түгелмен. Ләкин аларны белү, белергә тырышу, әлбәттә инде дини тәрбиядә үз ролен зур уйный. Димәк, киләсе сәхифәбез тамашачыларга да сезгә дә бик кызыклы, файдалы булачак. Тимергали хәзрәт безгә бүген пәйгамбәрләр турында сөйләр. Коранда әле безнең пәйгамбәрләр турында кыссалар килә. Гомуми әйткәндә, Аллаһ Таала җир йөзенә 124 мең пәйгамбәр җибәргән. Шуның 25-е генә Коранда мәзкур кылынган. Аның турында Аллаһ Таала үзе Коранда әйтә. Кайбер сүрәләрендә пәйгамбәр исемләре белән атаган. Юнус, Йосыф, Ибраһим мәсәлән, Нух сүрәләре бар. Худ сүрәсе бар. Һәм шушы пәйгамбәрләр белән булган бер вакыйга тасвирлана шушы сүрәләрдә. Йосыф сүрәсендә мәсәлән беләбез, тулысынча Йосыф алейхиссәламның тормышы язылган. Хәмдә Аллаһ Таалана аны Ахсанул Касас, ягъни иң хәерле кысса дип атаган. Хәм инде без үзебезнең әдипләрнең китапларында да укып беләбез. Кысса Йосыф дип әйтелә инде анда. Әйе, ул фарсыларның китапларында, Азия, Урта Азияда бастырылган әдипләрнең китапларында да Кыйса Йосыф турында төрле-төрле әсәрләр язылган. Безнең инде бер поэма килә инде Кыйса Йосыфта Кылгали язган. Аны укыган кеше мөкиббән китә инде. Шуннан да ул бийек кыйса, анда кешенең бөтен әйтергә кирәк этаплары ашыла. Кеше нинди генә халәттә булса да кеше булып калсын дигән мәгънә ята шушында. Шуннан да зур кисса. Һәм аны шушы пәйгамбәрләр турында безгә Аллаһ Таала нәрсәгә сөйли? Фақсус ил қасаса лаалләһум йетафаккарун. Син аларга шул киссаларны сөйлә ди. Шәт алар фикерләрләр ди. Һәм без дә сиңа шушы киссаларны сөйлибез ди Аллаһ Таала. Синең калбыңны нығытыр өчен ди. Ягъни шушы пәйгамбәрләрнең киссаларын тыңлап, иманың да нығый. Син инде аларның тормышыннан гыйбрәт алып, киләчәккә үзеңә планнар да тизи аласың. Шуңа күрә ул бик зур әйтергә кирәк. Мәгънәле, зур мәгънәгә ия булган кыссалар. Аларны өйрәнергә кирәк. Бер нинди теге ничек әйтәләр әле анда Шекспирны укырга кирәкме? Яки әлендер бар шундый әсәрләр, теге мәгънәсез шуннан да, мәктәптә укыганда да укыйсың да, вроде ни о чём дигәндәй. Әмма ләкин Аллаһ Тааланың шушы китабын, менә 1400 ел шушы китапка бер хәрефедә, бер өтүредә, бер нуктасы да үзгәрмәгән. Аллаһ Таала үзе әйткән бит инде: "Инна нахну наззална зикра ва инна лаһу лахафизун". Без бу китапны индердек, һәм кыямәт көненә кадәр үзебез сакларбыз. Ягъни берсе дә аны үзгәртә алмас иде. Аңа кадәр булган китаплар, Инҗил, Таврат, Забур китаплары алар үзгәрелгән, үзгәрткәннәр инде аны. Әмма Коръанны сез үзгәртә алмыйсыз диде. Тырышканнар, сез уйлыйсыз тырышмадылармы дип. Тырышканнар, ләкин үзгәртә алмадылар. Аллаһ Тәгалә шулай теләде, һәм бүгенге көнгә кадәр бер нуктасы да үзгәрмәгән аның. Бу аның бер могҗизасы дип әйтергә кирәк Коръанның. Менә һәм аның бөтен әһәмияте дә шунда. Бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә могҗиза буларак килгән китап. Аның белән эшкерәләр, аның белән дәвалыйлар, күпме кешеләр, мәсәлән, тарихта булган хәл. Коръан укып кына дәваланган әллә нинди начар шәһәрләрдән. Медицина бер нәрсә эшләй алмады. Бу шын мәгънәсендә зур могҗиза булып санала Коръан китабы. Һәм ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм мәсәлән үзен тормышында әллә ни могҗизалар күрсәтмәгән. Гайса алейхиссәләм кебек мәйтләр терелтмәгән ул. Әйе.
әллә ниндидеге диңгезләр айырмаган ул. Әмма ләкин иң зур могҗиза булып шушы Коръан Кәрим китабы тора. Бу көнгә кадәр ул безгә зур гыйбрәтләр, ачышлар һәм инде дәресләр бирә. Хөрмәтле тамашачылар, Хызыр ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруы бара. Бүген кунакта Татарстанның халык артисты Илсаф. Илсур абый, тагын шундый сорау бирәсе килә. Менә бит инде һаман колонкалардан эстрада җырлары, заман җырлары ишетелеп тора шулай бит. Нәшитләр, дини җырлар, алар сәхнә өченме? Әллә инде аларның урыннары сәхнә түгелме? Алар сәхнәдән яңгырарга тиешләрме? Ничек уйлыйсыз? Миңа калса, менә хәзер күбрәк пропаганда западны дибез бит инде. Әйе. Без шуңа бүтәнләй күчеп барабыз, күчеп бетәбез. Ул инде ул бик четерекле сорау, ул турыда зур инде ниләр күтәрелә шулай бит инде хәрәкәттә дәхәсләр. Дәхәсләр. Минем фикерем шулай. Без үзебездән, үзебезнең гореф-гадәтебезне, телебезне, моңыбызны, сүзебезне, Осылыбызны саклап калуда курыкмаска кирәк. Менә Кытайлар курыкмыйлар, әйме, Японнар курыкмыйлар, бер дә Европадан, Америкадан артта калабыз дип, әйме. Әйе. Курыкмыйлар да, тырышмыйлар да аларга охшарга. Тырышмыйлар да, әйме. Без нишләп тер куркабыз Европадан артта калырга. Миңа калса, аннан әле бернинди яхшы нәрсә дә килми. Ну, яхшы нәрсәләр дә бардыр, әлбәттә инде. Ләкин миллилек югала. Ләктән миллилек, менә мыгыбызны безгә югалтырга кирәкме? Безгә бер нәрсәдән дә курыкмаска кирәк, алардан тайпылмаска кирәк. Үзе аннан соң сәхнәдән яңгырарга тиешме дигәннән миңа калса, замана таләпләре дә аны да инкар итми дип уйлыйм. Сәхнәдән яңгыраса да. Мин моңа карашым шундый. Үзегезнең менә шундый дини җырлар җырлауга күчәсегез килмейме? Килә, дөресен әйткәндә, күп очракта сырыйлар, менә Мәүлид бәйрәмнәрендә шулай ук чакыралар. Анда да җырлаганым бар, ләкин әле репертуарымда андый дини җыр юк. Күбрәк шушы мәгънә салынган әти-әнигә, мәхәббәт туган якка шушындый җырлар. Чыннан да, сезнең җырлар мәгънәле. Аларга тырышам бар. Әйе, әйе, алар бары тик яхшылыкка өйрәтә торган, әтиләргә хөрмәт уята торган. Әйе, менә шундыйрак. Әйе. Бәлки әле киләчәктә сезнең җырлавыгыз, сезнең әйе, әйе, Алла берсә, дини җырларда иштергә насыйп булыр. Булыр тиеш Алла берсә. Ярый, шушы планнарыгызда тормышка ашсын иде, һичшиксез. Әлбәттә, сезне яраткан тамашачы бихисап үсравы бүгенге көндә. Алар инде яраткан артистларын хөрмәт итәләр, ихтирам итәләр, сокланалар. Ә менә артист кешенең тамашачыга карата мөнәсәбәте ничек булырга тиеш? Менә минем шоктый яшәлде бит инде, әйме? Дөресен әйткәндә. Аллаһка шөкер. Шөкер Аллаһка шөкер. Еллар үткән саен минем фикерем үзгәрде. Үзгәрә. Мин хәзер кешегә карата да, гомен, нигә карата да тәнкыйть язындан бер дә карамаска тырышам. Ничек дип әйтим? Күбрәк кешедә, ну, күп очракта төрле фикерләр йөри, минем иҗатыма карата да. Кайбер җырларны яратмыйлар, ничектер киемнәрне яратмыйлар, башкасын андый фикерләр шактый. Бөтен кешегә ярап бетерергә кирәкмидер? Ярап бетереп кирәкми дә, булмый да. Ләкин мин аларга менә ничек инде философский карыйм дип әйтим мин дә. Бик күбрәк игътибар итмәскә тырышам, аннан соң тәнкыйть язындан карамыйм. Бәлки кеше аңлап бетермидер, бәлки үзенчә күрәдер, бәлки ул дөрес анда хаклыкта бардыр. Шуңа күрә мин тамашачыларымны бөтенесен диярлек яратам, хөрмәт итәм, алар белән аралашам. Алар булсын,
Булсын, шешсе булсын гына. Бу бит инде бу күбрәк тәнкыйтькә кагылышлы җавап булды. Ә менә кайбер кеше әйтә бит инде, син бит инде артист, нигә инде син тамашачы белән шуның хәтле якын аясың, син аннан имеш югарырак булырга тиешсең. Ә кайбер сәйтә юк, менә гадирәк булган саен сиңа кеше бит инде тартыла гына диләр. Сез менә нинди фикердә? Тамашачы белән менә туганнарча мөнәсәбәттә булырга кирәкме? Әллә инде артист буларак әзрәк югарырак булырга тиешсеңме син? Үземне бик югарыга чыгып, зур биеклеккә куеп тамашачы алдында алай итү бик кирәк тә түгел дип уйлыйм. Ләкин тамашачының да төрлесе бар. Гел бер дәрәҗәгә куеп бетермәсәң дә ярый дип уйлыйм мин. Аларның бераз гына дистанция булырга тиеш. Бераз гына дистанция калса да ярый. Вакты-вакты белә. Шуннан да төрле кеше була, ачык чырай күрсәтсәң. Әйе, төрле кеше бар. Шуңа күрә сине алар итеп артист итеп зур шәхес итеп күрә икән. Шулай булып калсын. Әйе, шулай. Аннан соң да шулай күрсәләр начар түгел. Яхшы аңлашылды. Позициягыз, рәхмәт. Кешеләрнең иман китерүгенә Аллаһ Тәгалә биргән авырлыклардан азат итми дигән фикер яңгырады. Ягъни менә мин иманга килдем дә, Аллаһ Тәгалә инде миңа бернинди дә сынаулар, бернинди дә авырлыклар бирми дигән сүз түгел бит бу, шулай бит. Менә үзегез дә әйттегез, күпләр дингә сынау аша килә, авырлыклар ниндидер кайгы-хәсрәт китерә дидегез. Сезнеңчә дин коткару чарасы була аламы? Менә сез бит инде үзегез дә кирте аша ниндидер бер сынау аша килдем дисез. Коткару чарасы булып тора аламы дим? Әлбәттә, шулай зур сынаулар, аша кайгылар дип әйтсәм дә, үтәргә туры килде. Әгәр дә мин дингә килмәгән булсам, менә сезнең сорауыгызга җавап биреп, миңа бик авыр булыр иде. Шулай дип тә әйтә алам, мин гомумән чып калган булыр идем бүгенге көндә. Димәк, сезне дингә килү коткарды. Монда ике юл бар иде, или бит әйтә чып калырга. Или Аллаһ теләге якынаеп. Шануны арттырып, якынаеп, үзеңдә кеч тавып, эшләргә, яңадан аяк катырып басарга һәм бүгенгез ничек дип гаиләне саклау дип әйтим, туган тумачылар белән мөнәсәбәтләрне саклап, иҗат итү миңа иҗат дин бирде. Аллаһ теләге шану. Ярдәм. Бу очракта ул бик зур коткару чарасы булды минем өчен. Әйе. Ләкин бит әле яныңда ышанычлы кешеләрең булу да кирәк андый авыр мизгелләрдә. Әлбәттә, менә тормышта төрле ситуациядә бик мөһим сине нинди кешеләр яныңда нинди кешеләр? Яныңда нинди кешеләр? Әйе. Ул иң мөһим чараларның берсе. Әйе. Менә туган тумача һәм дуслар. Дуслар шулай күп булынмый дип әйтте. Хәзер кеше үз-үзенә бикләнгән. Үзләренең проблемалары, үзләренең эшләре. Олар менә сиңа нинди генә проблема булмасын, нәрсә килдеме? Бер чыла инде алар, чын күңелдән бер чыла. Эх, ди инде, ләкин икенче көнне алар барыбер үз проблемаларын чумалар. Син бер үзең каласың аның белән. Менә шушы вакытта кирәк якын ышанычлы ярдәмче. Әлбәттә, инде бу очрак күбрәк туганнар. Менә ул яктан мин үземнең туганнарыма, без гаиләдә 6 бала үстек, хәзер 5-ебез исән. Ул яктан әти-әниемә рәхмәт, әби-бабаларыма дип әйтим мин дә, дөрес тәрбия биргәннәр. Мин аны авыз тутырып әйтәләм бүгенге көндә, бер-береңә ярдәмчел булу, шу ярдәм кулы сузу, шалтыратып булсын ул, килеп хәлеңне белүме, мәдди ярдәмме, төрле вакыт була. Бик зур нәрсә, ул бу тормыштан бүгенге көндә шундый стрессовый заманда бик кирәк. Шуннан да хәзер бит бер туганнар арасында да әллә нинди низахлар була. Акча өченме, башка сораулар буенча мы шуңа күрә. Күп ул, бик бер туганыңның дуслыгы, дустына җылы мөнәсәбәттә яшәү бик зур бәхет. Ул дус белән, туган белән араны өзүдә менә бик күп яшьтергә килә төрле вәгазьләрдә. Иң зур гөнаһларның берсе, Алла сакласын андый нәрсәдән. Андый сәбәп юк. Менә дус белән туганнар арасында араны бозып,
еллар, дистелеген еллар оралашмыша яшауге, бұл дүниада мен бірінің себепті көрмейм. Өзіңнен бірінші адым керек. Нендегіне сөз етмесін, шол традицияңа, бүгінгісі қысқа ғымырды, шушы ғымырыне де оралашмыша, нендедер низақларда дұшманлашып өткеру. Ол низақ бары бір көңіліңнен тұрнап тұра бетелі ғымыр бойы мені шушы ек білен ешерге шыға бет бір күнің дүниада. Бек зор күнақ, и бітінілі керек мәген нәрсе. Әйе, шоу көре дұстанам нәсәбетті ешерге. Ойлақтан мені денгердем еті. Ең бірінші жолтырады сенаңа нәрсе сыбараның. Әйе, ғафысыра. Шулай бітейінді. Бала әтті яна қыз әне арасында да бітәлі, шонды бек көп аңлашыма ұтшанып болар. Әйе, бұрған кен. Шулай, мұна дин құтқарды дейсіз. Анасы сіздің сұңғы елларда, интервьюларда бегерек тә мұна ғынақ, нәфіс, сабырлық, ердем иту түшіншелері бек еш ұшырай бұл. Шулай, ол динге келу нәтижесінде ме? Ол әлбетті динге келу нәтижесі, ләкен мен әншек деп әйтемін, бек тоған бір қат айталам, Үзімні гіл ұлдақтан дұрыс етіп, дұрыс дейіп, оқыл сатып үйретуге мен отыруға әлі үйретерек. Өзі де. Лекен, бұлған фикір... Лекен сіздің енді тұрмышты жүрегіңіз ол? Бұл менің фикірім. Әйе. Бұл менің фикірім. Әлбетті, әр кішінің өз фикірін әйтірге хақы бар. Хақы бар. Біз сізді шоның үшін шақырдық та. Бұл менің фикірім ғана. Бәлкі ол дұрыс тәртігілдер. Шуңа күрә, әлбетті енді ярдәмчіл болып, нәфіс яғын тайып, ешерге керек бұл дүниеде. Амин, шулай ешерге яссын. Һәммә бізге дә қибылабызны юғалтмыйша, туры юлдан атлап, иманлы болып ешерге яссын. Амин. Сізнең язмышны үзгәртіп булмады дигән җырыгыз бар. Бұл җырыгызда сіз яшьлекне сагынып яшисез. Шулай бит. Менә әгәр дә мөмкин булса, сіз яшьлегіңізге қайтыр едіңіз ме? Әлі енді сізге менә бүгінгі тәжірибелі, тәжірибе жиып, бүгінгі тұрмышыңыз қадірлірек ме? Әлі енді мүмкінлік болса, яшьлекке қайтып келер едіңіз ме? Ол турыда мен әңгімелер ешіткенім бар, кімнік екенін қадірлемеймін. Қайтыр едім де, яңадан шуны өтер едім демек. Жауаплар да бар, әйе ме? Яңадан шуны өтерлік болғаш нәрсеге қайтырға деген? Қайтыр едім де, ақылырақ болып шуны яңадан өтер едім деп. Әсіз бәлкі нәрсенендер өзгелдір енді. Өзгелдір әлбетті. Хатасыз кіші болмай бетті? Хаталар шоқты болды. Өзгімірімді деп әйтір едім. Лекен, нечек кіне болмасын, бізге шуны тұрмыш язған, бүгінгіз кінде Аллаға шүкір, есен сау, өз ішім бар, өз ғайлым, балаларым әйімі. Анығыз. Анығым бар, Аллаға шүкір әйбіт енді. Бұл өзі бір бәқіт енді. Шуға көре, мен аны көресі болған, өтесі болған, мен анды қойтып ерімес едім деп ойлым. Шулаймын. Дүрт аяқлы атта абынады, шуға көре хатасыз әдем баласы йоқтыр енді ол. Керек болмас, бүгінгізкінде шушы барлығыма, Әне бет Құдай тілеге рахметлі болып, көпме берген ғымырыны, тағын мотор ғына кішіше өтірген асып болсын. Енді керіп, кері қойтып берулер керек түгілдір деп ойлым. Яқшы, шылай. Өзіңіз әйтмеші Құдай берген қолған ғымырыны, Алла берса балалар, ұнықлар білен, тұрмыш іптешіңіз білен. Мен берген сынаулар, мен берген шатлықлар, мен берген бәхіт әйбіт енді шушы. Шатлықлары біле, бұрышылылары біле, қойғылары біле, ол мен екенді. Аны енді бір көрада етіп та болмай, башқа күшіге беріп болмай, мен аны өткен. Сіздің ішіні башқа күші өтмесейді, демек сіз енді өттерге тиіш болған. Құдай шылай насып еткен. Құрметлі Хызыртыва тамашашыларына өзімнің тілеклеріме жеткіресім келе. Есенлік солықтан Құдай айырмасын, бәхіт шатлықлар затып барсын, сіздің әр уақытта. Яңа елларда да, башқа елларда да, әлі мен бірінші тапқыр бұл каналда оралашырға насып болсын. Рахмет шақыруларыңыз үшін, бізді де сізге бек зор рахмет. Рахмет өзіңізге әл сұрап. Ижат оңышлары. Амин. Ақылы фикірлеріңіз үшін рахмет. Сіздің өрнекте Алла берсе, башқалар да динге келер деп ойлайым. Ижат дүниесі кішісі болар мол, башқа үлкі кішісі болар мол. Бізге андай көркем өрнектер керек бүгінгі заманда. Шулай болсын. Амин. Амин. Рахмет сізге. Есен сау болыңыз.
Хөрмәтле тамашачылар, бүген студиябездә кунакта Татарстанның халык артисты Илсур Сафин булды. Аңа рәхмәтләр әйтеп, сезгә исәнлек, саулык, тыныч гомерләр теләп, саубуллашабыз.